Хәерле кич. Тел һәм тарих өлкәсендә соңгы атналарда кызып килгән әңгәмә Рәсәй Фәннәр академиясе галимнәренең Себер татарлары диалектын аерым тел, Себер татар теле итеп аерып чыгаруына кагыла. Ләкин бер яктан бу адымның фәннилеге шикле, икенче яктан сүз Себер татарларын аерым милләт итеп бүлеп чыгару турында барганлыгы көн кебек ачык. Утсыз төтен булмый. Себер татарлары арасында бу фикерне хуплаучы һәм нигезләүче төркемнәр дә бар. Сораулар да күп. Ни өчен нәкъ менә хәзер бу зур татар милләтенең бүлгәләнүе билгесеме, инкыйразның беренче сәламе шушы яңалык түгелме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Шуннан да Россия Фәннәр академиясе Тел белеме институты оештырган конференцияда менә бу Себер диалекты ничек калкып чыкты һәм ни өчен бу конференцияда яңгыраган фикерләр безнең Татарстан галимнәре арасында ризасызлык тудырды. Олег әфәнде, сез бу конференцияда катнашкан кеше буларак сүзне иң элек сезгә бирәсебез килә, менә кыскача. Рәхмәт, хәерле кич. Хөкүмәт Россия Федерациясе хөкүмәт тарафыннан Россия Фәннәр академиясенең Тел белеме институтына бик тә җаваплы бурыч куелды. Алар Россиядә яшәүче халыкларның телләрен саклау, үстерү, юкка чыга барганнарын яңадан торгызу программасын эшләргә алындылар. Эшләргә алынырга тиеш булар, хөкүмәт аларга шушындый бурыч куйды һәм алар шушы программаны эшли башладылар. Бу программаны эшләр өчен иң башта билгеләп чыгара кирәк иде. Россиядә бүгенге көнгә кадәр хәл ителмәгән зур проблема бар. Ул Россиядагы халыкларның Россиядә ничә тел бар икәнлеген төгәл санап чыгара кирәк иде. Төрле чыганакларда төрлечә мәгълүматлар бирелә. 297, 250, 260 дигән телләр бар дигән фикерләр дә бар. Институт хезмәткәрләре бу эш белән шөгыльләнә башладылар. 2 ел тирәсе, дөресрәк 2 ел тирәсе шөгыльләнделәр. Һәм соңыннан үзләренең шушы телләрне аерып чыгару буенча критерийларын эшләделәр, аның концепциясын төзеделәр. Һәм шушы концепция нигезендә Россиядагы телләрнең үзләре күргәнчә үзләренең саннарын игълан иттеләр. Бүгенге көндә Россия Фәннәр академиясе Тел институты хәбәренә караганда Россиядә 155 тел бар. Шулай ук гасыр башыннан бирле Россиядә 15 тел инде йоклаган дигән термин. Монда тагын яңа термин кирде, йоклап киткән дигән термин кертелде. Себер диалектына якынрак килсәк, менә хәзер шушыңа якын китерәбез инде без. Шушы проектны алар безнең институтка да 22 елның көз аенда безнең институтка да шушы проект белән танышып чыгарга җибәрделәр. Без анда күрдек, менә шушында Себер татарлары теле диалекты мәсьәләсе белән дә һәм Астрхан татарларының теле мәсьәләсе буенча да үзебез килешмәгән пунктларны күреп, үзебез аларга җавап бирдек. Үзебезнең ризасызлыгыбызны һәм язу җибәрдек аларга кайсы урыннарда, кайсы пунктларда ни өчен килешмәгәнебез турында мәгълүмат аналитик справка язып бирдек. Исәпкә алындымы, юкмы? Исәпкә алынмады. Менә шуңа күрә исәпкә алынмады, ул шул килеш калды. Шуңа бәйле рәвештә Тел белеме институты ул ай сайын үткәрә үзенең дискуссион клубын төрле темаларга багышлана. Монда инде безнең булган Башкортстандагы Төньяк Көнбатыш диалект мәсьәләсе буенча да сөйләшүләр булган, без анда катнашкан идек. Инде килеп, шушыннан соң без шушы дискуссион клубта ул зур конференция түгел, анда бар тик белгечләр генә катнаша нигездә һәм ул ябык конференция дип әйтергә була, ләкин аның мәгълүматлары соңыннан эленеп куена институттың сайтына һәм ул YouTube'та күренеп тора. Шушыннан без тагын үзебезнең фикерләребезне дәлилләп, телне ничек билгеләргә була, ни өчен без Себер татарларын татар тел итеп саныйбыз, аларны үзебезнең диалектыбыз итеп саныйбыз. Тел бердәмлеге нәрсәдән гыйбарәт, тарих бердәмлеге нәрсәдән гыйбарәт, безнең динебез, фольклорыбызның, сәнгатебезнең бер булганлыгын раслау турында чыгыш ясарга алындык. Һәм әлбәттә бу чыгышка инде бу бит Себер татарлары дигән әйберне Тел институты үзе генә уйлап чыгармаган. Аның артыннан димәк кемнәрдер йөргәннәр бу әйбер турында. Кемнәрдер кызыксынучы төркем бар. Алар турында күптән билгеле. Төрле интернет площадкаларда һаман Себер татарларының аерым халык булулары турында, Астрхан татарларының аерым халык булулары турында дискуссиялар көннән-көн бара. Ягъни бу һаман да шул кешеләр. Шул кешеләр нигездә алар барсы да. Олег абый, менә сез әйтегез, без фәнни нигезне аларга әйттек. Аларның Себер татарларының фәнни нигезе нәрсәдән гыйбарәт соң? Дамир абый, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Беренчедән әйтергә кирәк, бу бара торган процесс яңа күренеш түгел. Элек тә аның өстендә эшләделәр, чөнки һәр халык исәпкә алганнан соң
анда тел искә алына, һәм шундан соң телләр исемлеге чыга. Аннан башка эшләп булмый нәтиҗәләрне. Ләкин билгеле менә бу бөтен телләрендә исәп алган вакытта аны яңаша карашлар кирәк, чөнки телләр бездә теге халыкны исәп алуга чыга торган телләргә караганда саннары күбрәк аларның. Менә шуңа күрә монда иң кызыгы шул булды. Шушы институт эчендә эшләнде аерым бер басылды да ул анда электрон килеш Россия телләре исемлеге. Россия Федерациясының телләре исемлеге. Һәм шунда без ачык күрәбез, анда Сибир татарларының сөйләмнәре аерым тел буларак билгеләнгән, һәм аңа нигез ясалган. Мин нигезләмәне ныклап өйрәндем һәм шундан соң күрдем. Моның нигезләмәсе фәнни түгел чынлыкта. Чөнки анда әйтелгән без башта диалект белән тел мәсьәләсен тикшердек, үзара нинди мөнәсәбәттә алар. Аннан соң без шуларга җитмәсә, шушы аерым халык булырга теләгән төркемнәрнең милли аңын да исәпкә алдык. Һәм аналар атыйлар, без шундый социолингво сәяси караш белән чиштек диләр. Бу мәсьәләне бер дә яңа бер түгел, 2002 елның этнография институты Мәскәүдә Тишков һәм директор булганда шундый караш белән чыкты. Әгәр дә бар икән милли активистлар, мәсәлән, Ногайбәкләрдән, Сибир татарларына, алар телидер икән аерым халык булып язылырга, без шуларның фикеренә кулак салырга тиеш. Демократия булса дип әйтте ул. Монда эш шунда ки, менә бу мәсьәләне Сибирдә артыннан этеп йөрүчеләр, алар күренделәр семинар вакытында. Алар ике генә шәхес булып чыкты. Берсе дә тел белгече түгел. Хәлбуки Төмән өлкәсендә генә 10 ярымга якын татар филологлары бар. Сибир татар телләрендә өйрәнгән, үзебездә дә бар андыйлар. Менә шуңа күрә монда бик сәер рәвештә этнолог һәм тарихчы булган кешеләрне экспертлар булып чакырып, шулар нигезендә ниндидер конструкция ясап үткәрелде бу нәтиҗә. Домир әфәнде, хәзер менә берсен әйтәм, анда әмма алар тел критериен дә чыгарга тырыштылар. Мәсәлән, аларның документларын укысагыз шундый фикер бар анда. Әгәр дә нинди булса бер телдәге идиомнарның саны 90% арта икән уртак, ул мөстәкыйль тел булып санала ала дигән караш бар анда. Менә мин шуннан соң шалт итеп искә төшердем. Немецлар төньяк диалектлары белән көньяк диалектлары бер-берсен сөйләм телендә бер-берсен аңламыйлар. Аларны әдәби тел генә берләштерә. Бер тел бар, чөнки әдәби тел бар. Кытайда нәкъ шул ук хәл. Монда мисаллар күп, Мариларда мәсәлән шул ук. Татарның да әдәби теле бар, берләштерә торган. Аннан соң бит гафу итегез, күп еллар эшләнде Сибирдә, безнең менә диалектларда ярдәмендә күптәр исбат ителгән һәм тел атлысында чыккан аның нигезләре буенча Сибирдә бердәм тел юк, анда бар 3 диалект лектән калган. Шуңа күрә аларны ничек итеп булар тел итеп игълан иттеләр, бу бик сәер бер күренеш. Өчесеннән берне ясаган булып чыгалар. Менә аңлашылмый. Тагын бер сорау бирәсе килә сезгә. Олег әфәнде әйтте, телчеләр, лингвистлар дип әйтеп аңлаешлы булсын өчен үзләренең фикерләрен җиткерделәр. Икенче якта лингвист һәм телче булмаган кешеләр моны кабул итмәгән булып чыга бит инде. Сүз гафу итегез, татар теле турында бара, татар галимнәре үз телләре турында фикер йөртеп, алар инде носитель дип әйтәбез бит инде. Алар фәнни яктан өйрәнүче генә түгел, алар шул телдә сөйләшүче кешеләр һәм галим кешеләр. Икенчедән, ничек инде татар теле турында татар галимнәреннән башка фикер йөртеп була һәм бу ни өчен шулай эшләнә? Моны кем аңлатала? Менә монда башта бер-бергә генә игътибар итеп китәсем килә. Менә Дамир әби әйтә башлаган, алар әйтәләр, без телләрне төп монда телләрнең санын билгеләгән вакытта төп проблема телне диалекттан айыру проблемасы бар. Менә шушы проблеманы телне диалекттан айыру өчен 3 төрле критерий куялар. Әгәр дә беренче критерий, әгәр дә традицион рәвештә лингвистикада бу тел айрым тел яки диалект итеп санала икән, димәк, кайсы яктан күпчелек итеп санала, ул шул килеш кала. Ләкин менә татар теле бит, Сибир татар диалекты. Сибир татар диалекты бөтен татар диалектологлары тарафыннан, Баскаковлар тарафыннан, Бессоновлар тарафыннан татар телен диалект итеп карала. Шул ук вакытта менә монда әйтә, ләкин ди башка галимнәр ди алар әйтәләр. Һәм галимнәрне санап китерәләр алар. Тамилов, Квашнин, Бакиева, Марганова кебек кешеләр ди, алар башкача саныйлар ди. Ләкин менә бу мин санап киткән галимнәрнең берсе дә алар телче галимнәр түгел. Ягъни телче булмаган галимнәрнең фикере телче галимнәрдән бу очракта өстенрәк килеп чыккан була. Икенчесе әйбер, икенче позиция итеп алар критерий алар отсутствует или не отсутствует взаимопонимание. Бер-берсен аңлыйлармы, аңламыйлармы? Һәм әйтә, кайбер мәгълүматларга караганда, Сибир татар диалектлары вәкилләре Казан татарларын аңламыйлар. Һәм мисал итеп китерәк, Квашнин
Һәм Бакиева. Менә Себер татар теле бар икән дип әйтәбез икән. Менә безнең татар телендә ничек безнең өчен үрнәк әдәбиятыбыз бар име? Аларның ниндер үрнәк әдәбиятләре, менә кая алар менә каян чыгып әйтәләр алар моны? Болай гына тик торганнан гына безнең телебез бар дип әйтеп булмый. Аның язучылары булырга тиеш, аларның әсәрләре булырга тиеш. Аңа өстәбәл тагын безнең телебез күбрәк башкорт теленә охшаган дип әйтәләр. Илнар, син менә фикерең бу сүзләргә. Бу сезнең сорауга бик гади җавап инде. Бу сәяси проблема, шуңа күрә аның кайсы яктан да табып була. Аларның әлбәттә Себер татарларының үз язучылары булган, ләкин үз язучылар бит татар телендә язган, менә әдәби татар телендә, менә хәзерге заманны әйтәм инде. Борынгы урта гасырда инде безнең уртак әдәбият булгач, анда теге аерым Себер татарларының әдәбияты, Казан татарларының әдәбияты булган дип әйтә алмыйбыз. Бу сәяси проблема, шуңа күрә хәзерге көндә без инде монда фәнни яктан менә бу тапшыруда избатларга тырышабыз, бит Себер татарлары диалект кына ул тел түгел дип. Ләкин теге урыслар әйткәнчә поезд ушул, чөнки менә бу дискуссияны мин карадым, иң азагында Кибрик дигән фамилиялы әфәнде әйтте, сез ничек дискуссия алып барсагыз да, без инде шундый вәгъдә чыгардык, Себер татар теле ул аерым тел дип. Мин монардан нинди нәтиҗә ясыйм? Безгә нәтиҗәләрне рекламада ясарбыз, ярыймы, Илнар? Хәерле кич. Таян нуктасы студиясында, туры эфирда, Россия Фәннәр академиясендә бер төркем галимнәрнең Себер татар теле дигән яңа тел уйлап чыгарулары, эзләп табулары турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Рекламага киткәнче, Илнар әфәнде әйткәне, монда инде буласы булган дискуссияләр узды. Поезд ушол дип, ләкин әле поезд кузгалып кына маташа җәмәгать. Бу проблеманың һәм бу игълан иткән хәлләрнең әле дәвамы бар һәм алар дөрестән дә сәяси яссылыкта яталар. Монысын инде шикләнмичә әйтергә мөмкин. Илнар, ниндирәк дәвамы булырга мөмкин, чөнки бүгеннән үк шушы активистларның инде ишетелде, безгә кагылмагыз, без бөтенләй дә башка милләт булып торабыз диделәр. Гомумән алганда сәясәт фәне ягыннан киләбез икән, милләт булып, аерым милләт булып саналу өчен аның нинди шартлары үтәлергә тиеш, нинди сифатларга ия булырга тиеш? Иң беренче милләт бит инде ул этник төркемнең телдә, тарихи хәтерендә һәм мәдәниятендә уртаклык булса, ул милләт була. Уртаклык юк икән, ул юк дигән. Без инде хәзерге көнгә хәтле Себер татарлары, Идел Урал татарлары белән бөтен 3 сәбәп буенча да ул уртак иде. Мин монда инде сәяси яктан әйткәндә, безнең монда не поезд ушыл димеш, чөнки ул классификация китерелде, без ана каршы көрәшә алабыз һәм иң мөһиме не без ана каршы көрәшергә тиеш, чөнки Себер татар диалекты белән эш бетми. Менә мин ул классификацияны карадым, 23 елның 1 январында чыгарылган. Анда мәсәлән Астрахань татарларының теле шулай ук Ногай теленең диалекты дип язылган. Менә бу тагын бер проблема, димәк без инде мин инде теге бик гади аналитик булгач та үз күз алдыма торам, алдагы айларның яки елның безнең Ногай татар проблемасы чыгачак Астраханда. Прецедент бар, китте. Менә домино принципы. Аннан соң амна хәтләре Башкортстандагы башкорт теленең төньяк көнбатыш диалектлары инде без инде татар теле дибез, шул проблемада чыгачак. Менә без хәзер бу Себер татар теле буенча үзебезгә үрнәк буларак аңларга тиешбез. Без менә нинди моментта хата эшләдек. Менә бу хата Астрахань татарлары белән һәм Уфа татарлары белән кабатланмасын иде. Мин иң беренче хата дип нәрсә дип күрәм. Фәнни яктан әлбәттә безнең тел белгечләр эш алып барды, экспедицияләргә йөрде, ләкин аны бит күбрәк ничек дип әйтәм, галимнәр арасында эш алып барга тиеш. Менә шәхси эш. Мин менә мисал өчен китерәм. Безнең тарихчылар арасында шулай проблема бар, татарны аерым төркемнәргә бүлү. Мәсәлән, шул Башкортстанда анда башкорт кабиләләре уйлап чыгаралар, ләкин Алтын Урда мирасын татардан табып алырга тырышалар. Ул вакытта безнең татар тарихчылары фәнни яктан да эш алып бара һәм шәхси яктан ничек? Мәскәүдәге галимнәр белән күрешәләр, кайберәүләр белән дуслашалар. Мин гади әйтәм инде бит. Кемрәндер уртак эшләр табалар, шуның аркасында ул Мәскәү галимнәре дә безнең яклы булып, безнең фикерне дә кирәкле җирдә тарата алалар. Менә шуның аркасында гына әле безнең тарихчылар арасында ул хәтле зур югалтулар булмады. Менә бу тел яктан да без шундый эш алып барсак, мин күреп торам, безнең менә бу Себер Астрахань татарлары һәм Башкортстан татарларының проблемасында без әле кебек Себер татар диалекты хәленә җиткермәсә мөмкин без. Безгә эш алып бара кирәк.
Фәнни яктан да һәм тагын икенче момент ул фадын. Менә бар Федеральное агентство по делам национальности. Менә бу Себер татар диалектын бүлүче кешеләр, алар бит башкорт активистлары белән эшли, башкорт корылтайы белән дә. Менә алар бөтенесе дә менә шул фадын янында йөриләр. Безнең татар кешеләребез, татар теленнән, татар милләтен яклаучылар ул фадын янында күренми. Менә минем сорау туа, ние? Ул бит Татарстан, менә анда уже Татарстан алып бара тиеш, хакимият алып барга тиеш ул чиракта. Диалекттан әзгенә йолаларга, бәйрәмнәргә күчик әле. Себердә яшәүче милләттәшләребезнең йолалары, бәйрәмнәре ни дәрәҗәдә аерыла? Үзенчәлекле, Фәзилә ханым. Бердән мин әйтергә тиешме, безнең гаилә йолаларына киләбез икән, алар бүтән менә татарларга хас булган төгәл бер структурада. Әлбәттә аерымлыклар бар. Ул аерымлыклар булырга мөмкин. Мәсәлән, менә безнең Казан арты дип әйтәбез, Казанның этне ягы белән әйтик, төньяк районнары, төньяк көнчыгыш районнары, Мамадыш, Кукмара районнарында аермалар шулай ук бар. Ул табигый аермалар. Миннеңдер зур аерма һәм алар бөтенләй башкаларның мифологик катламнары, башка дигән җөмләне бик әйтмәсен. Анда бар берничә персонаж. Белгәнебезчә, безнең бит Себер татарлары, аны Дамир Мавлавич та, Алик Ришатович та барыбыз да беләбез. Алар үзләре бер бүтән түгел. Алар шул кадәр күп төрле. Һәм аларның этногенезисларына анда бар төркиләшкән, татарлашкан хантлар бар. Менә аларның карыйсың, аларда 70 әле менә мин үзем 86-87 елларда да мәктәптә укыттым, Себердә Янбай авылында, Төмән районының Төмән өлкәсенең. Анда әле әбиләрдә курчак бар иде. Алар үзләре исламда, ләкин курчагы белән, чөнки алар теге тамырдан алар, хан тамырыннан килә торган. Алар бар, алар бик табигый, аның инде булса, ул бер кавым чигендә. Икенчесенә киттең, анда икенчесе. Шуңа күрә мин гомумән менә бу проблемаларга мөнәсәбәтле нәрсә әйтмәкче булам. Алик Ришатович әлеге лабораториягә нисбәтле чыгышта да әйтте, бүгенге көндә Себер татарлары өчен иң зур куркыныч, алар гомумән телсез калып яталар. Гомумән телсез калып яталар. Мин Себердә укыттым, Төмәндә укыткан вакытта, 1нче класстан алып 10нчы сыйныфка кадәр укыттым, 32 бала 1нче класста. 32 баланың татар авылында, атаклы Янбай авылында 2 бала татарча сөйләшә. 10нчы сыйныфта 12 бала. Мин алар белән аралашып яшим. Безнең чыгарган 12 баланың, менә мин чыгарган, минем классым чыгарган 12 баланың бүгенге көндә берсенең дә оныклары сөйләшми. Андый булганда бу телне бүлеп чыгаруның бер мәгънәсе бармы соң гомумән? Миңа калса, бүгенге көндә алар менә әле татар радиосын тыңлап, бар Себер татарларының Фәнзилә ханым, сезнең сүзләрне менә дәлилләп без хәзер Skype аша элемтәгә чыгарбыз. Данияр Әхмәтов белән шулай ул Төмәндә яшәүче милләттәшебез, ул шулай кызганыч татар телендә бик начар сөйләшә. Шуңа күрә рус телендә аралашырбыз. Данияр әфәнди, исәнмесез? Сез безне ишетәсезме? Менә сез Себер диалектын ниндер аерым бер телгә аерып чыгуларына ничек карыйсыз? Себердә яшәүчеләр, милләттәшләребез моңа нинди карашта? Ну, что можно сказать по данному поводу? Большая часть населения на самом деле не поддерживает вот это разделение. Поддерживает его только часть определенных активистов вот, национальной культурной автономии сибирских татар, которые там, их можно по пальцам пересчитать, которые вводят заблуждение. Оставшийся народ у нас, получается, в Сибири воду мутят, грубо говоря. Вот. Большая часть населения просто не понимает понятия приставки сибирские татары, когда говорят о них. Допустим, они ассоциируют себя с татарами. Просто из-за того, что испокон веков во время советской власти был сибирские татары, казанские, там, астраханские, соответствующим образом. И у людей в сознании осталось, что вот мы, если живем на территории Сибири, мы сибирские татары. Но они никогда себя не позиционировали отдельным народом никогда. Вот последняя эта тенденция пошла, наверное, последние 30 лет. Когда уже начали как бы развиваться, начало закрытие татарских школ пошло. Вот у меня дедушка был директором татарской школы, бабушка преподавала в татарской школе. И русский язык преподавался в татарской школе буквально пару часов в неделю. Вот. Все знали литературный язык, никто не запрещал знания там, диалекты. Все разговаривали между собой очень прекрасно. Все знали, хорошо знали об этом. Вот. Когда татарские школы начали закрываться, вот это начала возникать эта проблема. Вот. Потому что отсутствие, получается, определенных компонентов, да, связывающих звена, их стало все меньше. Вот. И та же самая проблема, то, что у нас возникает в многих татарских деревнях, уже начали разговаривать больше на русских языке, потому что нет татарской школы, нет обучения. Вот. И также тем же самым, причем, теряется сам диалект.
которые они говорят, что причем, что диалект в разных частях вот, той же самой Тюменской области, он совсем различный. Между там, Вагайским заболотьем, Тобольским заболотьем, Тюменским и Тобол-Иртышская группа. Она вообще различные, разные. Диалектлар турында бер никадәр сөйләштек, шуңа күрә сезне бүлдерәбез. Уртак капкаш югалгач әдәби тел кыяфәтендә Диалектларда юкка чыга. Диалектлар юкка чыкмый башта. Халык тырышып карый, үзе төзергә яңа бер әдәби телне. Һәр шундый процесс бара. Димәк, монда безнең гаеп нәрсәдә? Без тегендә кирәкле дәрәҗәдә эшләмәгәнбез. Ул билгеле Россиядә сәясәттә тора. Монысын инкар итмәбез. Үзебездә эш итмәгән. Шуңа күрә Себер татарын аңларга да кирәк аларны. Әмма барырга кирәк аларны коткару юлы буенча. Коткара фәкать әдәби тел генә аларны. Әдәби тел ягыннан һәм фәннәр академиясе ягыннан, фән ягыннан без ничек ярдәм итә алабыз һәм нинди адымнар эшләй алабыз бүгенге көндә? Бүгенге көндә көтелмәгән сорау булды минем өчен, фольклорчы. Әлбәттә, телне саклау кирәк. Беренче чиратта телне саклау. Себер татарларының үзләрендә иң бер чыган әйбер ул тел. Менә мәсәлән без 19 елда Саз ягында булдык экспедициядә. Шул экспедиция вакытында минем бер информантым әйтә: "Сез нәрсә эшлисез?" ди. "Менә бит әдәби тел бер генә булырга тиеш" ди. "Менә без чөгендер" дип әйтәбез ди. "Монда ди шулай дип әйтәләр ди, монда шулай дип әйтәләр ди." Яки башка мисаллар китерә. "Менә без бит бер-беребезне дә аңламыйбыз, бер уртак әдәби тел булырга тиеш" ди. Һәм алар инде әлбәттә мәктәпләргә дә телне кайтарырга балалар өчен китаплар килүен телиләр. Хәзерге вакытта китаплар барып җитми. Артистларыбыз бармый. Себер татарларына элекрәк барган булганнар концертлар куярга. Бу бит инде менә бу концертлар, татар телендәге мультфильмнар, татар телендә фильмнар булса, алар әлбәттә сыйфатлы әйбер халыкның кызыксынуын арттыра. Менә шундый эшләр эшләргә кирәктер минемчә. Менә калса юлалар да бер никадәр телне саклаучы бер чара. Менә алар да булар сакланамы? Кызганычка каршы юлалар саклана дип әйткән вакытта аның ритуал өлеше саклануын әйтергә кирәк. Әмма сүз өлеше төшеп кала. Мәсәлән, менә бездә Нәүрүз бәйрәме булган. Нәүрүз бәйрәменең ничек булганы без инде әби бабайлардан гына беләбез. Йорттан йортка шәкертләр кирип, Нәүрүз әйткәннәр, теләкләр теләгәннәр һәм аларга тәмле әйберләр әзерләп куйдырган булганнар. Себер татарларында менә бу йола хәзерге вакытта Әмәл дигән исем белән саклана. Әмәлне халык әйтә инде җанланып китте соңгы вакытта ди, барыбыз да чыгабыз ди, йөрибез ди, тукаш пешерәбез, таратабыз, чиябез диләр инде. Әмма кызганычка каршы тексты юк, тексты бары кайтып кала, Әмәл, тукал, садака дип кычкыруга гына. Теләк теләү бетте. Теләк теләү беткәч, менә шушы сүз беткәннән соң, текст беткәннән соң, юла булудан туктый, ул күңел ачу чарасына әйләнеп кала. Һәм башка жанрлар турында шушы сүзне әйтергә мөмкин. Бу ничектер теге ятып калганчы атып кал дигән шикеллерәк бер төрле принципка охшый. Тел саклануы шик астында Дамир әфәнде әйтмешли һәм бик сәер фәнни яктан шикле булган тенденция һәм бөтенләй дә инде сәясәт фәне ягыннан киләбез икән, шулай ук нигезләмәсе бөтенләй дә булмаган әйбер булып тора. Һәм инде бу урында соңгы елларны гына исәпкә алсак та, кадерле дуслар, сез килешерсез дип уйлыйм. Дөнья күләм барган күпчелек конфликтларның килеп чыгу сәбәбе иң беренче чиратта милләтләрнең менә шул үз билгеләнү хукукына нигезләнгән иде. Һәм хәзерге заманда, хәзерге вазгыятьтә һәм хәзерге дәүләттә менә моның ише сәяси уеннарга кирип китү гомумән дә кирәкле әйбер түгел иде. Без һәр вакыттагыча вакытка сыйыша алмадык, сораулар бик күп калды, шуңа күрә киләсе тапшыруларда бу сорауларны әле кабат күтәрбез. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.